2024 ел Татарстанда шәхесләр елы булачак. Без, Мәскәү татарлары штабы, шәхесләргә багышланган чараларны күптәннән оештырабыз. Яшьләргә лекциялар сөйлибез, документаль фильмлар төшерәбез. Минтимир Шәрип улы Шәймиев 1937 елның 20 гыйнварында Калинин, хәзерге Актаныш районы Әнәк авылында туган. Бер 1990 елда ТССР Югары Совет рәисе итеп сайлана. Шул елда Татарстан Республикасының дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Мәскәү татар штабы беренче булып Татарстанның рәисе Рөстәм Миңнехановның буйрыгын үти башлады. Чөнки бу елны без шәхесләргә багышланган аерым видеоцикл ачып җибәрдек. Беренче видео Мөхәддин Корбангалиевка багышланган. İsmin bik sirek kişiler bile. Bugünkü günde onun ismin bik sirek kişiler bile. Kimler bile? Alimler, yazıcılar, jurnalistler, belki onun işin öğrenciler, şularına bile. Onun yübüleyin uzdurganға indimde 25 yıl edip uzdurdular. 1993 yılında 25 yıl boyu onun ismin bik sirek kişilerin netliği aldı. Менә быел бит 150 еллыгы. Киләсе фильмларны карар өчен безнең YouTube каналларга язылыгыз.